Физалия Дәүләтгәрәева. Туктаган сәгать. Беренче кисәк. Яраткан кызы Сафура белән 1 елдан артык йөргәч, бер-берсен шактый гына сынагач, 40-ка якынлашып барган Шаһит ниһаять өйләнергә уйлады. Хатын-кыз заты күрмәгән ир түгел Шаһит. Аны яратып, ул ышатмаганнар да, үзе якын күреп аны шит күргәннәр дә булмады түгел. Нишлисең? Мәхәббәт йөрәк эше. Монда ярат дип боерык биреп булмый. Моңа хәтле аңа өйләнергә, мәхәббәткә нигезләнгән гаилә бәхетен татып карарга насыйп булмады. Үз уясын үрергә күптән вакыт җитүен дә аңламады түгел. Өйләнерлек кенә тормыш шартлары да бар кебек. Ярыйсы гына хезмәт хакына зур түрәне йөртә. Шәһәрнең читендә бер бүлмәле булса да, фатиры, кредит калган булса да яхшы гына машинасы да бар. Шул затлы дигән машинасына утыртып йөрергә бер асыл зат кына җитми. Кайтып керүенә сагындым дип, муенына асылыныр кешесе генә юк. Хәер, муенына асылынганнары да булды хатын-кызның. Тик Шаһит акылын югалтмаска тырышты. Үз фатиры булмаган хатын-кыз белән бәйләнмәскә тырышты. Үз пычмагы булмаган хатын-кыз аның фатирына кызыгуы билгеле бит инде. Ирдән аерылган бозаулы сыер да аласы килмәде ирнең. Кеше баласын үстергәнче үзең өчен яшәп калырга кирәк дип санады. Шулай үзе өчен яши, сизелмичә бер артлы еллар үтә торды. Буйдак ир 40-ка якынлашып килүен сизми дә калды. Сафураны чираткач, Шаһит уянып киткәндәй булды. Еллар буена хыялында йөрткән гүзәл ак кыш шул үзе түгелме соң? Тиз аяклы, зифа буйлы, нечкә билләренә тиеп торган озын чәчле кызны Шаһит эш буенча ул эшләгән оешмага баргач күреп алды. Түрәсе Самат Саматович бик үз итеп кенә Самсамыч. Җибәргән кагазларны бүлек мөдире булып эшләгән Сафурага сузды да, кыздан күзен ала алмыйча, онытылып китеп, шулай кулларын сузган килеш басып тора бирде. Истәл артында утырган Сафура кагазлардан башын күтәреп, үзенә гаҗәпсенеп караш ташлагач кына ушына килде Шаһит. Саубуллашарга да онытып, кызу гына атлап чыгып китте. Тик урамга чыккач кире борылып керергә уша җитте. Кызның телефонын алмады бит. Самсамыч кушты дип, түрәсенә селтәп булса да, Сафураның телефон номерын алу бәхетенә иреште. Икенче көнне үк Шаһит Сафурага шалтыратты. Кагазларның язмышын сораган булды. Хәер, түрәнең шоферын документлар түгел, ә кыз үзе кызыксындырганын Сафура да аңламады түгел ахыры. Шулай алар танышып киттеләр. Түрәсеннән бушаган вакытларда Шаһит Сафураны эшенә илтеп куйды, барып алды, күрешкән чакларда кызны сынарга, аңларга тырышты. Олай карап торуга акыллы гына күренә сыман. 30-га якынлашып та әле булса тормышка чыкмавын 2 югары уку йорты тәмамлавы белән аңлата. Ярый, шулай да булсын ди. Хылкы да чәнечкелегә охшамаган. Теле йомшак, күзләре 7 яшьлек кызныкы кебек гөнаһсыз, якты. Яшәү әнисе белән бер фатирда, монысы да түзәрлек. Авылдан килеп фатирлы егетләр артыннан йөгергән кызлар затыннан түгел. Башкарган вазифасы да яхшы. Тәмле генә пешеренергә дә өйрәнгән, Шаһит монысын да мыегына чырнап куйды. Өйләнү бер исәпсез генә кылына торган ырды-бәрде гамәл түгел. Шаһит Сафураны сынап йөрде дә, үзенә хатынлыкка аңардан да яхшырак пар табачагына шикләнә башлады. Бар яктан да килгән, акыллы, шибәр туташны да кулыннан ычкындырса, ул бер кайчан да өйләнмәячәген аңлый иде. Аннары моңарчы
Ах, мәхәббәт дип бикселәгәен агызмаган буйдак ир үзенең гашык булуын сизми дә калды. Сафураны очрата алган мизгелләр аның өчен бәйрәмгә әверелде. Кызны күрмәгән көннәрдә иргә аның саф карашы, назлы тавышы, яшь бала сыман бераз иркәләнеп сөйләшүе җитмәде. Сафура да Шаһиткә булган җылы мөнәсәбәтен яшерми кебек, һәр очрашуда нәкъ ул теләгәнчә сагындым дип муенына сарыла. Бәлки аның ярату сүзләрен дә ишетәсе килгәндер. Тик Шаһит моны киноларда, романнарда гына була торган артык сцена дип саный. Булай да барысы билгеле кебек бит инде. Шулай да Шаһит кызның туган көненә алтын йөгертелгән сәгать бүләк итте. Сафура сәгатьне балаларча ихлас сөенеп кулына такты. Һәм бу тантаналы датаны сәгате минуты белән билгеләп тә куйды. Бүгеннән башлап бу бәхет сәгате гомеребезнең бергә үтәргә насыйп булган бәхетле елларыбызны саный. Сафурага тәкъдим ясар алдыннан Шаһит аны туганнары белән таныштырырга уйлады. Әти-әниләре күптән вафат. Кемдер алар урынына фатихасын бирергә тиеш бит инде. Туганнар бирми, кем бирсен ул фатиханы? Парларын иярткән 5 туган, якынлашып килгән яңа елны сәбәп итеп, кәләш карарга җыелдылар. Бик иртә ирен югалткан олы апасы Фәридә генә ялгызы килде. Бу кичәнең үзәге үзе икәнлеген аңладымы, юкмы? Әмма Сафура да сынатмаска тырышты. Буйдак Шаһитның фатирын ялап дигәндәй юып җыештырып чыкты, мул итеп табын әзерләде. Кунакларны ачык йөз, тәмле тел белән каршылады. Табын янында бик озак утырдылар. Бер-берсен якынлашып килүче яңа ел белән кытладылар, җылы теләкләр теләделәр. Иртәгесен таралышкан кунаклар бер-бер артлы шалтыратып, энекәшләренә акыл өйрәтә башладылар. Бик шибәр бу нәрсәң, шиген белдерергә ашыктылар япасы. Матур хатын синеке генә булмый, күпләр белән уртак була. Җизнәсе кайнышның шундый асыл кышны эләктерүенә тел шартлатып көнләшсә дә, озакта булачак кәләшнең кимчелеген тапмый калмады. Бик ябык бит гәүдәсе, рәхәтләнеп кышар җире дә юк, янәсе. Ишенче хатын айырган энекәше Сафураның 30-га җитеп тә тормышка чыкмавында гаеп тапты. Ирләрне перчатка урынына алыштырадыр ул. Башым булса, гомер иләнмәс идем дип, Шаһитның буйдак бәхетенә кызыкты. Ялгызы 2 бала үстергән Фәридә апасы гына: "Безгә түгел, сиңа яшисе, үз йөрәгеңне тыңла", диде. Туганнар белән киңәшү анысы начар гамәл түгел инде түгеллеген. Тик кеше сүзен тыңла, үзеңчә эшлә дип юкка әйтмәгәннәр. Кайчанда муеныңда тубал түгел, үз башың булсын. Туганнарын озаткач, Шаһитның күңелен шиккырты кимерә башлады. Чынлап та, урамнарда бергә йөргәндә узган барган ирләрнең карашлары Сафурада эленеп калганнарын күрмәскә Шаһит сукыр түгел. Көннәрдән бер көнне шул сыкланулы карашларга түзә алмыйча чит ятны шатса, оннан хыянәткә дә күп калмый. Әллә энекәше әйткәнчә, бик еш ир-егет алыштырамы икән бу Сафура? Бәлки Шаһит муеннан гашык булу сәбәпле борын төбендәген күрмидер. Читтән яхшырак күренә. Менә әнесе кызны бер күрүдә аңлап та алган. Хатын-кызларның матурлыгы буенча белгеч саналган җизнәсе дә әллә ни шибәрлеген тапмады кебек. Артык арык, ябык ди. Төпчегенәгәше башың булса иләнмә дип тора. Башыннан үтмәсә әйтмәс иде. Фәридә апасы гына берсен дә тыңлама, үз йөрәгеңне тыңла ди. Анысы ялгызы интеккәннән әйтә инде бахыркай. Шулай да Шаһит икеләнде.
аның Сафураны булай тиз генә югалтасы килми. Ул мәсьәләдә авторитет саналган башлыгы Самсамыч белән дә киңәшергә уйлады. Тик Сафураны ничек аңа күрсәтергә генә җай тапмады. Буйдаклыгына береккән шахит үзе аңладымы юкмы, иләнмәскә шулай сәбәп эзләде.